Bizning җирлекләр буенча яңа елны каршылауга әзерлек комиссия тарафынан карап чыгылды. Һәм инде узган елдагыча безнең бизәгешнең беренче сәнгать дәрәҗәсе яктылык бизәгеше, янәшәдәге территорияләрне бизәү, монда инде боз куллану, карсыннары, таулар һәм нинди фантазия кулланып була, һәм үзенчәлекле яңалык кертү, һәм инде гомуми тәэсир. Шулар буенча минем инде аерым җирлекләп беренчесенә тукталып китәсем килә. Актаныш авыл җирлеге, монда без инде кичке вакытка туры килде. Чыннан да зур җаваплылык белән монысы менә Шүгәнә авылында менә бу бер елны гына килеп чыккан әйбер түгел, системалы рәвештә елдан ел камилләшә. Менә монда инде үгезне ясаганда да һәм кергән өлештә дә бик матур итеп эчкә утны кертеп эшләнгән. Һәм без инде эченә кирип чыктык. Монда барыбер эшләгән эшен авыл башларының инде күрсәтәсе дә килә. Өлкәннәрне санитар таләпләргә туры китереп, алдан инде җыелып, һәр кемнең өлкәннәрме, балалармы, һәр кайсына бәйрәм оештырылган. Күренеше булып тора анда. Иң зур өстенлек ягы булып бозга тору. Узган ел әле башлангыч форматта гына иде ясалган, но барыбер күрсәтеп китәсе килде. Эшләнгән иде, бу ел тау эшләнмәгән. Тагын минем мәсәләдә авыл җирлегенең Бурсык авылы инде шул бер гади кеше ясаган дип әйтәсем килә. Анда инде бәләкәч балалар мәйданчыгы ачылган, чаралар үтте 31 көнне. Генә әйтәсем килә минем. Ут бизәлешенә игътибар ителгән, карсыннары бик күп форматта, һәм монда инде ата-аналар дигән, ләкин бик матур фон биреп тора. Менә мондай кемгә йөкләтелсә дә җаваплы караган. Җирлегендә инде ул балалар мәйданчыгы иганәче ярдәм белән башкарылган иде, һәм шунда инде чыршы куеп, Меңнәр авылында да балалар бакчасы һәр елны бик актив матур итеп әзерли. Шулар алга таба Бойсар авыл җирлегендә безнең клубка кергән өлешендә эчке ягында бик матур итеп куелган. Менә иң сыйфатлысы итеп инде Рәмис Мәсихулы үзе ясады. Менә бу чыршыны, моның инде озынлыгы 6 метр, мин тәкъдим итәр идем 8 метрга. Без инде Ингенабеш авыл башлыклары белән дә фикерләштек. Алдагы елны урманнан агач кисеп алып кайтмаска, нашы каркасына җәйгән үк әзерләп куеп, һәрбер җирлектә шушы чыршыны, нашы форматны булдырырга дип. Җирлектә аерым гына менә Бугады җирлегендә кичкенә генә сабасыннар ясалган. Алгатыган монысы Кәскәй җирлегендә, ләкин комплекслы эшләнмәгән, тау юк. Авыл башлыгы инде яңа эшли башлады, аңа тәкъдимнәр җиткерелде. Һәм менә шәхси хуҗалыкларга килгәндә, интернетта да инде карап танышсагыз, бу безнең Бүләк авылында фикус отчествосына үтүмдә. Бу чалдан кайтып йөриләр, чалда яшиләр, ләкин менә узган ел алар инде 3нче урын алганнар иде. Бу ел барыбер менә гран-при алабыз дип, шәхси хуҗалыкта да менә бу авыл башлыклары сезгә тере мисал дип әйтәм инде мин. Шәһәрдән кайтып та менә шундый югары сәнгати дәрәҗәдәге матурлыкны тудырып була икән. Нидә бар иде дигәч, турынан булса да менә бу суанасын эшләп куйды һәм һәм сын ясалган. Вак ясалса да алар инде узган ел беренче урынны алганнар иде. Бу ел инде тагын да иҗади якын килеп, китап менә туган тел елында туган тел дип язып куеп, китабын да ясаганнар. Инде менә аларның хезмәтен бәяләми, күрми китәсен. Иң зур премия сиңа? Икенче урыннарда безнең Киров һәм Әтәс җирлекләре. Безнең 3нче урында 4 җирлекне билгеләдек. Актаныш баш. Шәхси хуҗалыклар буенча безнең Тотнемал авыл башлыгы җирлеге чыгып алабыз. Бүләк авылыннан гран-при дип әйтәбез инде. Безнең иганәчеләр ярдәмендә һәр ике хуҗалыкка да 5 мең күләмендә премия билгеләдек. Башымыздан исемнән кайтып торам, давай. Һәм Истокон җирлегеннән. Гелшат, давай.
Alып кайтып кутlarsың, рахматтарды жеткересің. Ярым, давай.